Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 10 апрель дүшәмбе. Студияда сезнең өчен мин Эльза Әхмәтҗанова эшлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга язгыча матур көн, күтәренке кәеф, атна дәвамына җитәрлек көч һәм дәрт теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Бу турыда алдагы минутта кыскача булыр. 10 апрельдә дөньяның төрле илләрендә матур гаилә бәйрәме, бер туган энеләр һәм апалар көне билгеләп үтелә. Ул гаилә һәм туганлык җипләрен хөрмәтләү традициясен дәвам итәргә, якын кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытуга өнди. Алдан әйтеп киткәнчә, бүген халыкара абыйлар һәм сеңелләр көне. Абый белән сеңел бу дөньяда бер-берсенә карата иң якын кешеләрдер мөгаен. Әйтергә кирәк, абый белән сеңелләрнең кан кардәшлеген, алар арасындагы җылы мөнәсәбәтләрне хөрмәтләү традициясе бик күп халыкларда яшәгән. 1998 елда беренче тапкыр үткәрелгән бәйрәм тиз арада популяр булып китә һәм традицияләр белән баетыла. Бу көнне бүләкләр тапшыру, котлаулар җиткерү, гаилә белән очрашу, бер-береңә һәм әтәйнеләргә шатлык бүләк итү кабул ителгән. Балалар арасындагы якын һәм яхшы мөнәсәбәтләр зур шатлык бит. Бу фикер белән бүгенге тапшыруыбызның кунаклары килешә микән? Бу турыда үзләреннән сорап белик. Бүген студияда сезгә яхшы таныш булган абыйлы-сеңелле Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар. Хайырлы көн. Исәнмесез, Булат, Дилә? Бик шатбыз сезне күрергә студиябызда. Сәлам, Эльза. Биректән сине шат күрергә. Шашкан юк иде. Мин ничек шат, кызлар. Исәнмесез. Исәнмесез. Үземне мин котлаудан башлыйсым килә, чөнки бүген шундый үзенчәлекле көн, абыйлы, сеңелле бәйрәм, халыкара бәйрәм икән бу. Чын күңелдән сезне тәбрик итәм. Мөнәсәбәтләрегез нык булсын, гомергә менә шулай бер-берегезгә ярдәм итеп, дус, матур, тату яшәгездән теләктә каласым килә. Рәхмәт, бик зур. Бик зур рәхмәт. Булат, менә син абый кеше. Диләне алып кайткан хәбәрне, алып кайтачак, менә гаилә яшәячәк, зураячак дигән хәбәрне ничек кабул иттең? Әлбәттә инде хәтерләсәң. Мин анда 3 яшь иде, мин бөтенләй хәтерләмим бу хәбәрне. Көнләшкәнем дә булмады. Теге әллә көнләшмим мин анда. Стресс булмаган син абый сәеме? Бу әтәнидән дә торадыр инде. Әлбәттә. Әзерләгәннәр. Әллә күрсәтмәгәннәр инде миңа. Качып калам. Нәрсә булганда, мен күрмәдем мин аны. Дилә, Булатны абый итеп кайчан таный башладың? 2-3 яшьтән үземне инде мин хәтерлим. Яслига йөргәннән бирле. Син теге хәтерләмәсәң дә 3 яшьтә мин 2 яшьне яхшы хәтерлим. Менә анда кичкенәдән бирле менә мине тәрбияләп үстерделәр. Бу син абыең. Бу син абыең. Менә бүтән элементлардан тора ул менә. Мәсәлән, ашарга биргәндә дә абыйга зуррак, абыйга бут, миңа канат. Иң беренче миңа. Безнең менә шундый тәрбия булды. Көнләшү юк идеме? Юк. Гадәттә менә әйтәләр, әти-әнинең игътибары өчен көнләшү бара гаиләдә диләр. Сездә андый булмады? Юк, Безгә игътибар бирелде, икебезгә дә инде, Аллага шөкер. Әти-әнидән шуңа күрә без теге рәхәт тормышта үстердерсен педагог булган өчен дә шулайдыр инде ул безнең шундый педагогик яктан бик дөрес тәрбияләде дип әйтергә кирәк. Менә балачак хәтерләренә әйләнеп кайтсак, балачак дигәч, менә бу туган як дигәч, нәрсәләр иң беренче исегезгә төшә? Балачакта минем гел искә төшә инде безнең әби бабайлар, чөнки без гел шул күпчелек вакытны шунда уздырадыр иде, нишләптер. Әбидә, бабайда, безнең әби белән бабай шәһәрдә дә бар иде, авылда да бар иде. Ярты җәйне, без бит инде гел җәйне искә алабыз, чөнки ул җәй каникул вакыты, анда укыйсы юк, эшлисе бар да инде, ләкин укыйсы эшлисе бар. Ләкин барбер теге ял булгач инде эш беленми инде ул шунда. Безгә аны бик эшне кушсалар да инде теге җайлап кына кушканнардыр инде балачакта. Шуңа күрә гел шул балык тоткан вакытлар, су буенда нишләптер анда учак яккан вакытлар, шул су кыйнаган вакытлар, рәхәт чаклар. Кеше бит инде гел рәхәт чагын искә төшерә. Мин безме нинди вакыт искә төшә? Менә без зур йортка күчкәнчә кадәр мәктәп янындагы бер кичкенә генә квартирада, фатирда тордык инде. Аны яшь специалистларга бирәләр иде. Әйтеп белән шунда инде яшь пар булып шунда яши башлаган инде. Менә шул момент истә минем. Шунда кичкенә генә барачный типта гына шунда йортлар иде. Квартирларында бар яшь. Ләкин ул иң шундый бәхетле, кызык, күңелле вакытлар. Без анда чөнки
күршеләр белән чыгып, урам башында өстәлләргә самоварлар куеп, бөтен гаилә белән, дуслар белән шәйләр эчәдерик урамда. Тора бара, менә үсә мөнәсәбәтләр ныгый микән? Безнең язмыш шулай безне менә килеп тоташтырды. Тагы да ныгыды дип әйтсәң була, чөнки без иҗат белән бәйләндек тагы бер тапкыр. Һәм бу әйтик, һәрбер кешенең үз гаиләсе барлыкка килде. Но аңа карамастан без ераклашмадык. Һәрбер кешенең үз тормышы нидер барлыкка килә бит инде, үзенең мәшәкатьләре. Без иҗатта һәм бергә иҗатта без әле дә аралашабыз, Аллага шөкер. Һәм телибез инде һәрбер кешегә әйтәсе килә, теләк бездән һәр вакытта шулай. Җырлаганда да шуны җиткерәсебез килә, менә туганлык хисләре беркайчан да өзелмәсен иде кешеләр арасында дип әйтәсез. Әле менә кичәдә тапшыруга әзерләнгәндә инде фотографияларны туплаганда шуны ачыкладым, минем телефонда иң күп фотографиялар Минем фотографиядан башка бернинди фотография юк дигән. Булат белеп менә оласында әйеме бөтен менә хронология анда 50 елдан бирле шундый күп дуэтный фотолар. Ни әйтәм, минем белән ирем белән дә моның кадәр күп фотолар юк, ни әйтәм. Менә гел шулай, менә мин инде хатын-кыз буларак, сеңлекәш буларак әйтә алам инде. Менә минем әгәр дә инде хатын-кызның иң шундый ир кеше дип әйтәм инде, ирем, минем ирем иң якын кеше ир кешеләр арасында, гайбәт әти дә түгел, мәсәлән, кайбер кеше шулай дип әйтергә мөмкин. Ә менә минем иремнән тыш әле шундый бер ир кеше бар үземнең тормышымда, ул абый. Ул минем һәр вакытта да янәшә булды. Теләсә нинди ситуация, яисә инде проблема булса да, мин гомергә аңа мөрәҗәгать итмичә калганым булмады. Анда инде әтидән менә әтигә түгел, мәсәлән, мин абыйга шалтыратадыр. Белән инде кичкенәдән бирле ул менә. Вопрос белән не сорау барлыкка килә тормышта, әйеме? Мин гел булатка шалтыратам. Юк, гел алай түгел инде ул. Ышанам, әйе. Аның ярдәм итүенә, аны менә сезне шулай зурлап туган җанлыгына ышанасыз. Шулай тәрбияләгәннәр. Кеше инде минчә. Бик матур сыйфат. Ә тагын менә кайсы сыйфатлар өчен хөрмәт итәсез? Ул бик юмарт. Ул бик киң йөрәкле. Ул түзем. Менә шундый. Түзгәнлекләр инде бу дигәнде. Рәхмәт инде. Юк, чынлап та, минем холкым үзенчәлекле, мине түзәргә. Юк, гомумән хатын-кыз бит үзенчәлекле зат дип әйтик инде, шулай бит шуңа күрә. Әйе. Килешәбез, шулаймы? Дилә. Аны сөйләргә туры килә инде хатын-кызны. Барыбер. Аңларга туры килә күбрәк. Аңлаучан. Аха. Диләнең нинди матур сыйфатларын хөрмәт итәсез? Дилә ул һәр вакытта нәрсәдер булса уйлап чыгара. Әйе. Ну, идея. Иҗатчан. Менә шуны нежный гына әйтеп аралаша белә инде ул. Миңа абый буларак карый. Мөлаем, ягымлы, нәфис дип әйтик инде шулай. Нәфис инде ул. Һәр вакытта үз җаен таба белә. Шулай бит? Әйе, җаен таба белә. Бу бик күркәм сыйфатлар хатын-кыз өчен һәр әлбәттә. вакытта да хөрмәт итеп карый. Шуңа күрә ничек әлбәттә инде яратмыйсың инде аны сиңгәне. Әлбәттә яратасың инде. Менә әйе, кайчан ишеткән булыр иде я. Ярату сүзләрен шулай бит. Ярыш чакырдыгыз әле тапшыруга. Аха. Гастрольләрдә бергә йөргәндә менә ничек мөнәсәбәтләрегез? Гастроль бит инде ул кемнең кем икәнен менә күрсәтә, юл күрсәтә, шулай бит. Бер-берегезне аңлый торгансыздыр инде, әйе. Әле менә яңа гына кайтып кирдегез, шулай бит. Әйе, Сибир якларында йөреп кайттык. Без Нижневартовскийдан башлап, Ноябрьскийга, Ямало-Ненецкий округта калмады, Ханты-Мансийскийда калмады. Бөтенесен йөрдек. Әйе, Аллага шөкер, исән-сау кайтып җиттек. Инде мәсәлән гастрольдә анда инде төрле кыенрак чаклар да була. Анысын инде ир кешегә күбрәк әйтик, ир кеше өстенә төшә инде. Белмим, сумка күтәрергә кирәк. Тегесен ташырак кирәк, монысын ташырак кирәк. Менә мин нәрсә әйтер идем, әйме, безнең әлбәттә инде эш дәверендә төрле конфликт ситуациялар да була. Без теге гел шундый, ой, абыем, ой дип кенә тормыйбыз әлбәттә. Без спорлашабыз да, әйме. Безнең теге ниндидер моментларда кай вакытта бәхәсләр теге барлыкка килә, әйме. Кем бидер булса да барыбер тормозит да. Әйе. Әмма ләкин шуны әйтәсе килә минем. Үз фикеремне битерим әле. Менә ничек кенә булмаса да, безнең бер кайчан да менә мин шәхсән үзем абыйга шундый менә ойшуланып, менә чын йөрәктән теге все мин сөйләшмим дип бер
Кайчан да алай булганы юк. Сөйләшмәйне, бер-ике сәгать. Бетерәбез. Бер-ике сәгать сөйләшмәйді инде. Максимум бер сәгать. Аннан соң. Ачуланып чыгып алабыз да, и шундук бу конфетны бетерәбез дәбез. И бер-ике сәгатьтән все, кочакланышып, рәхәтләнеп, уже все онытыла ул, момент онытыла. Иң мөһиме миңа калса шулдыр. Абый әйтеп китте бит инде, мин күбрәк инде иҗади яктан үзебезнең менә концертларына да инде бардым, программа ягыннан мәсәлән, Булат инде ул шундый төпле финансист, экономист, ул шундый оештыра бөтен нәрсәне. Һәм инде ул яктан да безнең ничектер шулай туры килде. Аллага шөкер, генетика яхшы шундый эшләп куйган безне. Җайлыгын әйтте. Әтиәнигә рәхмәт. Әтиәнигә рәхмәт, әйе. Булатка инде шундый сыйфатлар күбрәк бирелгән, миңа менә шундый сыйфатлар бездә инь-янь кебек. Шулай бер-беребезне туры китереп, шулай итеп эшләп киләбез, Аллага шөкер. Менә ничә ел инде. Әйдәгез менә шушы урында тукталып, мен бер-берегезне никадәр яхшы беләсез икән, шуңа тукталып китик. Мин сезгә кыска гына сораулар бирәм. Сез җавап бирерсез. Дөресме, юкмы икән, менә белербез хәзер. Сиңа була диле сорау. Булатның яраткан ризыгы. Ит белән бәрәңгедер инде. Аш. Аш ит белән бәрәңге. Ага, мин бар ризыкымда яратам дип әйтте Булат. Ләкин салкын ашны гына сөймим диде. Шуны белеп торга кирәк. Салкын ашны Юк, кайнарын ашны ашыйлар. Диләнең яраткан ел фасылы нинди икән? Дилә ул язны ярата, җәйне яратадыр дип уйлыйм. Дөрес. Булат нинди җырлар белән яисә инде бер җыр белән генәме танылды? Аның беренче җырлары якын дустым бар, матурмын торналар. Әйе. Белә, шуннан да. Ничек белмәскә инде. Әдилә нинди җыр белән килеп керде? Әдилә килеп килде. Бәллүр Савыт дигән җыр белән иң беренче. Һәм аннан соң тагын нинди җыр булды? Ком сәгате. Ком сәгате. Ну, бер-берегезне беләсез икән, шуннан да. Әйе. Тормышта менә гаиләдә алынган тәрбияне үзегезнең тормышта ничек кулланасыз? Менә әтиәнең сезгә биргән тәрбиядән чыгып әйтәм. Мин инде хатын-кыз буларак, мәсәлән, баланы тәрбияләгәндә, гел әни безне тәрбияләгәнне күз алдым. Вакытта менә холкым теге икенче төрлерәк булса, да инде әнигә караганда мин теге күрәк эмоциональрак яктан инде нитеп менә әни менә шулай әйтмәс иде дип куям инде. Менә теге кычкырып җибәрәсең дә инде, менә әни кычкырмас иде дип, әни безгә бик сирәк кычкырадыр. Ну, кичкән чакта булгандыр инде ул, чөнки инде ул теге мәктәптән арып кайта бит инде, кайтып тырышат идәннәрне юмалгансың икән дип теге бала инде. Инде гомумән менә тормышта бигрәк тә теге олыгаеп киткәч, мин теге бик хәтерләмим дә ул миңа анда кычкырганны, тавыш күтәргәнен, ул шундый безнең тыйнак, сабыр, шундый Булат менә ул яктан аңа күбрәк тарткандыр дип уйлыйм инде. Безгә әтиәнең тәрбиясе генә түгел, әби белән бабайның тәрбиясе дә тиде. Шуңа күрә мин алардан да күп нәрсәгә өйрәндем. Диләс, кичкенә чакта бигрәк китап укырга яраткансың икән. Бу турыда мин укыдым, син бер интервьюда әйткәнсең, бигрәк тә рус классикларын. Одеял астыннан кубарып алалар. Әйе, шулай да. Фонарик белән хәтта яктырткычлар белән укып ята торган булган. Бүгенге көндә менә тормышыңны ниләр белән тутырасың? Яраткан шөгыльләрең бармы? Иҗаттан тыш дип әйтмәкче булам. Менә Булат инде әйтеп китте бит, соңгы вакытта мин дөрес туклану белән шөгыльләнәм. Бу минем өчен инде хәзер бер хобби кебек, хәтта инде шундый кызыксынып киттем ки, хәтта мин инде университетка укырга кердем. Хәзер университет образовательный медицина дип аталган инде ул югары белем алам. Шунда диетолог, нутрициолог. Не буенча направление юнәлеше буенча инде. Бу миңа бик кызык. Үзем өчен генә менә кызыксынып киткән идем. Хәзер инде төрле проектлар да бу юнәлештә планлаштырам эшләргә, чөнки чынлап та, чөнки үземдә менә күрдем, бик яхшы. Үзем үрнәктә шулай бит. Менә дөрес туклану. Һәм безне дә шунда өстери. Мин гомумән бөтен кешене өстерим шунда үземнең. Әйләнә-тирәдәге барлык кешеләрне шунда өстери, безгә дә акыл өйрәтә, ничек тукланырга икән, шуңа күрә без дә аны тыңлыйбыз. Ләкин инде үтәмибездер кай вакытта, үтәмәсәк инде ул безгә шелтә белдерә башлый. Так, булай ярамый ди. Мин әйтәм ярар. Ну, кай вакытта кирәк инде мин әйтәм. Диетаны бозып куйда, әйме? Мин алай каты бәрелмим. Мин әз генә шунда сөйләп җибәрәм, үзләренә карыйлар инде. Тыңларгамы, тыңламаскамы. Менә шулай.
яшәйбез инде, матурлап. Әйе, Булат нәрсә белән мауга? Мин нәрсә белән мавыгам дип. Минем күп очракта по хозяйству. Шун ирләрчә. Әйе, Иләр салу белән. анда нәрсәләр эшләү, шөгыльләнү. Гел стройкада инде булат. Инде менә тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Бүгенге менә шундый истәлекле көнгә килеп, үзегезнең кәйфләрегез белән, үзегезнең хатирәләрегез белән бүлешкәнегез өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә шушындый гаиләләргә, абыйлы, энеле, апалы, энеле булган гаиләләргә нинди теләкләр җиткерер идегез? Иң мөһиме туганлык хисен һәр вакытта да менә белеп, саклап яшәргә кирәк. Менә иң көчле хис ул туганлык хисе чынбарлыкта. Без аны кай вакытта аныңа тиешле дәрәҗәдә игътибар итмибез. Менә без күбрәк дуслар белән кай вакытта аралашабыз, туганнар белән аралашканга караганда шулай бит. Туганлык җанлы булу ул бик мөһим. Без Аллага шөкер менә безне шулай тәрбияләделәр. Без гаиләдә ике бертек булса да бик шундый менә яхшы мөнәсәбәтләрдә дусларча, туганларча, туганлык хисләрен унутмыйча яшибез. Безне инде иҗат та менә берләштерде. Һәм инде үзебезнең иҗат белән дә әлбәттә тамашачыга шуны җиткерергә тырышабыз. Анысын бер әйбер генә әйтәсе килә. Иң мөһим әйбер инде бу шушы туганлар арасында бер вакытта көнләшү булмасын иде. Менә шул көнләшү дигән әйбер ул барсын да бетереп ташлый инде. Туганлык хисе дә бетә, талашу һәм бер-берсен ашау нәрсәләр аркасында. Ул барыбер сез бер нәрсәне дә үзегез белән алып китә алмыйсыз. Барыбер барса да менә шунда кала. Шушы туганлык хисе әгәр дә югалса инде, әлбәттә ул гомерлеккә үкенеч булып калачак. Шуңа күрә бер вакытта да көнләшмәгез, бер-берегезне хөрмәт итеп, гомер буе яшәргә ясын һәрберегезгә дигән теләктә калабыз. Бик матур теләкләр, бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә инде иҗади уңышлар телибез. Һәм инде менә бу туганлык җипләре, мин дә шулай әйтәсем килә, бер вакытта да өзелмәсен үзегезнең. Бик зур рәхмәт тамашачыларга, сезнең башкарудагы без бик матур җыр тәкъдим итәбез. Сезнең белән әлегә саубуллашабыз. Рәхмәт, бик зур сау булыгыз. Сау булыгыз. Туган кешенең җылысын, кайгыртуын һәм аңлавын тоярга. Шундый кешенең булу чын мәгънәсендә могҗиза һәм тормышның зур бүләге булу аңларга кирәге турында онытмасак иде дигән теләктә калып, мин Әззә Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Исән, имин булыгыз. Синдә җырым минем йөрәк җылым, бар хисләрем синдә назларым. Яктылыгы зифа каеннарның, сафлыклары моңлы язларның. Ыш сине җырым, ыш син йөрәкләргә, канатларың бердә калмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда Эзелеп калмасын. Ыш сине җырым, ыш син йөрәкләргә, канатларың бердә калмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда эзелеп калмасын. Шуны күңелдән җырлыйм җырларымны, тибрәсен дип күңел кылларым. Өметләр сүнгән юлчыларның, яктырсын дип барыр юлларын. Ыш сине җырым, ыш син йөрәкләргә, Канатларың бердә калмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда эзелеп калмасын. Ыш сине җырым, ыш син йөрәкләргә, канатларың бердә калмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда эзелеп калмасын. Йөрәгемдә янган учак кебек, мәңге сүнмә җырым җыргына. ялгыз итмә, зарлы итмә мине, аерма син мине халкымнан. Ыш сине җырым, ыш син йөрәкләргә, Канатларың бердә калмасын.
kalmasın. Sizin için çırlar